Татарның бір сыйфаты бар. Сіз аны барыгызда беләсез. Көнләшү дип атала. Әгәр күрше биеге төзеп куйса, анардан да биегрәкне яки шундый юкны төзергә кирәк. Кешедән ким булырга ярамый. Бу инде иң мөһим постулатларның берсе. Тырышып яшәргә кирәк, эшләп яшәргә кирәк, оятка калмаска кирәк. Менә шулай итеп, ни өчен татар авыллары шундый матур, шундый төзек, шундый якты дисәгез, минемчә менә бу сыйфат, көнләшү сыйфаты, кешедән ким булмау сыйфаты, нәкъ менә шулай эшлидер дә. Аның өчен тырыш булырга кирәк, уңган булырга кирәк, көн сайын эшләргә кирәк. Әйе, җиңел түгел. Татар булуы җиңел түгел. Менә без бүген шундый авылда, тырыш авылда, уңган авылда, якты авылда, чиста авылда бу Мордовияның Татар Карае дип аталган авыл һәм бүген сезгә әлеге авылны күрсәтербез. Саумысыз милләттәшләр. Кызык, бу авылга чит кешеләрне кертмиләр икән. Без бит инде чит түгел, милләттәшләр янына килдек. Татар Карае гаҗәеп матур табигать кочагында урнашкан. Тирә-якта урман, елгалары да бар. Авылның туюлыкка терелеп торуы гына да күп нәрсә сөйли. Табигате аңлашыла, халкы ниндирәк икән. Авыл халкы өчен җавапны элек-электән имам хәзрәтләр тота. Шуңа иң беренче булып Рафик хәзрәт янына барабыз. Татар Карай авылы ул үзенә шундый тырышчан, бик эшчән халык. Алар инде үзләренең ниндидер куйсалар селләрен, планнарын тырышалар эшләргә. Например, ачырга нинди булса атием хозяйство, атием фермерство. Нәрсә белән занимать ителергә. Алар аны эшли. Телиләр ниндидер яхшы бәяле машиналарга. Алар аны эшли. Эшлиләр алар кенен дә тенендә. Вет инде күрдек, иртәне кайсылар киткән инде ерак төшләргә. Кайсыларына юлда барырга кирәк 2 сәгать, 3 сәгать, кайсы 2 сәгать тук китә базарга, кайсы 3 сәгать уиксаларга, андай 2,5 ярым кирәк сәгать барырга. Инде 6-7 алар базарга дәлгерәләр. Шулай ук алар базардан килеп әлдә йотларга тырышмыйлар. Продолжать итәләр иртәгә яңадан базарга әзерләнергә и үзләренең продукциясын эшләргә. Кем, например, элгәреге вакытларда үдә күп тоталар иде алашалар. Хәзер инде атлар. Хәзер инде күбесе сатып алалар шуны. Пензенский областлардан кая шундый хозяйстволар бар. Шуннан шул итне кирәк анасынга инде эш итәргә. Күбесе бездә авыл занимать ителә шул казы белән. Вот шулай итеп авылыбыз гөрләп яши, әлхәмдүлилләх. Авылда күбрәк йөреп эшлиләр. Һәр иртә сатуга чыгып китәр алдыннан бер традиция бар икән монда. Тәртибе шундый. Бу ычтан башланганнар мәчеткә тәке җитәләр, мәчеткә салып садакаларын китәләр. Ычта авыл ичендә тагы бер шундый яшик бар, садака яшиге. Анда сала, анда инде салалар. Темниковта центральный соборный мәчет төзеләдер. Ары салалар. Аннан килебенчә юллары уңган кешеләр яңа анда да салып, монда да салып үләрне керәләр. Шул хисапка яши инде, Шул хисапка яши. Ничек бу авыл үзе башланган сату авылы. Алар атием илгәре карт булган, алардан калган яшь булган, шулай итеп сатып үзләрен ниләрен калдыра баралар. Нәрсә саталар инде? Саталар кем үзенең нәрсә барын? Товар, сет, май, каймак, итен үстерә, кылбасасын үзенекен эшли, казы эшли. Каз, тавык, нәрсә бар, барчасында базарга. Шуңа шундый иләр инде. Шуңа күрә шулай матур яшиләр. Авыл эшкуарлары тимиратларга утырып төрле җирләрдә йөргәндә, бу авылда буш тормый. Монда да алып сатар килеп торгалы икән. Монда нәрсәдер гел сатып йөриләр моны. Сеннәрсез. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы уже второй круг даете, да, по-моему? Нет. Нет еще? Сегодня первый пока. А сегодня первый пока. Летом валенки покупаем. Как раньше пословица? Ага. Сани когда? Сани готовь. Летом. Мордовия якларында булып та атлар тотучыларны күрсәтми кайтсак, тамашачы безне кичермәстер. Дәүләтебездә иң беренче йомышлы татарлар җирләре булгач, атлар монда җитәрлек. Монда сыер табу авыр әле аны.
Шәйхулла авыл хуҗалыгына кирип киткән күпчелек сыман элекке совет фермаларын яңартып кына эшне башламаган. Ул буш җирдә дәүләт төзи. Ут та кертәсе, суын да китерәсе, техникасы да яңа. Гомумән, монда хуҗаның үз эшен яратып эшләгәне сизелә. Фермер в 2019 году грант алдык, Агростап, недельная программада участвовали. И как бы выиграли и бердилер 3 миллиона грант. И вот построили ферманы Шулакчага. Вот на свои средства алдым алашалар 20 голов. И вот али где-то, наверное, 55 голов бізде в общем. Ну, окрыгана развиваемся. Чисто мясное направление бізде. Колбас тутырабыз, ләти сатабыз населениеге. Китмәдік шәкерге. Біз как бы желаниең бітә булса, мен думаю, что авылда да было нормально заработать. Городларга мен енді туган авылда. Авылдан китәлмим карыды. Городта чыдаталмым 2-3 күн все. Енді авылда калдык, вот занимаемся кыргана. Нормально весь. Шлерге было. 55 баш мыңда? Да, всего 55, ну около 60 голов. Тегелер менен вот, тегелер полторашкалар, теге елгалар, шолтайлары. Аларны вот откармливаем. Жеребчакларны колбаска, маточный поголовье, вот не прибавляем маточный поголовье, аналарны калдырабыз. Осенью вот где-то в октябре, наверное, ебярыбыз үзләрен бери, чтобы табуннан привыкали. И шлай, весной аларынды кроются. Чукарушала. Бәсидә безнең эшебез белән кызыксына бугай. Кунак кешеләр бит. Атларга бездә битараф түгел әлбәттә. Бездә дә татаркана галәбаса. Авылда капкаты менә чыгып утыру үзе бер романтика бит инде. Менә монда кеше бит инде скамиясенә әлеге җәймәне җәйгән. Миндә хәзер утырырга гына идем, ул әзрәк шык белән юешләнгән. Булай менә кояшта кибә, кич җиткәнче чыгып утыра. Хозурланып, саф һаваларны иснәп, күршеләр белән бергә. Бәлки җырлап та җибәрәләрдер. Авыл кешесе йортта эшли дә, ял итәргә капка төбенә чыга инде ул. Менә монда да апалар бераз хәл алырга утырганнар. Качан молодежь прочувствует городской тормышны, авылган не хочется аларга возвращаться. Кайтучылар, колучылар бар бит әнә. Бар. Безнең авылда, Аллага шөкер, әлдә ничкатырга молодежь оседлый. Потому что в свое время бездә китмәделәр каяда яшьләребез. И шундый бездә ничкатырга обычай, наверное, всегда картлар янында кемдер каладыр. Малайлардан яшь малай кала картлар янда торырга. Поэтому придерживались хәзергәчә. Ну хәзер инде как бы грани стираются. Молодежь китәдер. Потому что эш югыннан вакыт. Шундый йөреп эшлиләр бит сезнекеләр. Йөреп эшлиләр. Совет вакытында авыл янәшәсендә генә торп чыгарганнар. Авылда эш булган димәк. Колхозлар таралгач күп җирләрдәге кебек халык югалып калмый. Кем ничек булдыра, шулай тырыша. Әле үстергән, җитештергән бер. Аны сатуы гомумән башка эш. Менә бу авылда хуҗалыкларны һәм ишле. Берәүләр сату итсә, мал туарны, бакчаны караучылар өйдә булырга тиеш. Халкыбыз бездән моннан карыда китми, ничек монда яшьтән үк без кара ябылы башланган. Bundan bizde birgelep halk yaşayı simyalar mınan köbüsü. Beksiyle gittiş bula, karı bu sabit ülenişim nitip bulay bizde turalar köbüsü simyalap. Simyalap da etisen ise bir taşlap giderge bakmıyorlar. İş var, tarışı bir şeyler bir sesi, kalkozlar tutilse de, karnı yüzüne, üskünerin yüzü tabağı. Bek tatlı turabız, bek yakşı, tırışal bizde, tırışallar. Молодцы. Allah'a şükür. Рәшит абыйга кунакка ат таяклары эзләреннән барабыз. Менә кем ат җины кагылган кеше. Үзе дә ат өстендә, балалары да атлар дип үлеп китәләр. Әле көн уртасы булганга гына кайсы эштә, кайсы укуда. Балалар ничек тиге, алар ничек кабул итәләр, мәсәлән, Yo, bizga kerakmi yo'l? Yo'q, aytmaylar shu. Alardan nechik? Alar родились тоже этим же. Men большинство из-за этого и алдым-то хозяйство как бы үзем өстем аларда.
Ялар да шай күстеләр, и как былар не против этого. Ну, кирсенче аларга ошыйын да эме үзләренә дә. Үзләренә дә ошыйын да аларга. Конечно. Алар верхом миндә кызлар да бар, верхом йөриләр. Аланнар. Сез бер җирдә катнашасызмы, йөгерәсезме? Сезнең атлар бер җирдә ниндидер анда забегларда? Yok, была yüzüme для души, мен йөрим верхом постоянно. И зимой, и летом. Ага. Вот. Утызат бөтенесе йөри торган ат. Yok. Тегеләр былай для рожают алар просто. Ага. Рәшит абый үзе сикереп тә менде, йөгереп тә китте. Мин дә шундый мөмкинлек тугач ат өстенә менми кала алмадым инде, гафу итегез. Шундый чакларда бәхетле мин, тормыш шундый матур дигән уйлар килә. Яраткан эшегез дип әйтеп буламы? Конечно. Тот самый минем любимый ишем алаша тутарга. Вальде. Ага. Ат белән атайдан калды. Атайдан? Конечно. Зур татар карай авылының исеменә җисеме тулысынча туры килә. Зур да, татарлар да монда чын татарлар ичмасам. Озак уйласаң, ач каласың дигән әйтем монда тулысынча туры килә. Эшкә курыкмый керешәләр һәм бердәм көч белән йөреп та чыгалар. Без сезне Мордовия өлкәсенең Темников районының иң зур татар авылларының берсе Зур Карай авылы белән дә таныштырдык. Күргәнебезчә, монда бик хирыс, уңган тырыш һәм иң мөһиме кискен адымнарга бара торган халык. Мәсәлән, үз эшеңне башлап җибәрү өчен ниндидер грантлар да алырга кирәк, кредитка да батырга мөмкин, ләкин инде үз кешенә ышанып, үз кешенә яшәгән, шулай эшләгән халык белән таныштырдык. Һәм мондый авыллар әле минемчә яшәргә тиеш һәм зурайырга тиеш. Башка авыллар кебек. Менә шундый күркәм татар сыйфатларын саклап, яшәүче татар авыллары белән сезне таныштыруны дәвам итәбез һәм әлегә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз.